Так, хайырлы көннәр, дуслар. Барызга да хайырлы матур көннәр, кышкы көннәр. Бүген эфирда біз сезнең белән бергәләп бер кызыклы гына блюдо ясарбыз. Аның исеме тако. Может быть, кто-то из вас еще не знает, кемнеңдер ясаганы юктыр моны. Бу бик тәмле, бик тиз ясала торган мексиканское блюдо тако. Вот. Бергәләп ясыйк, кемнәр идә түгел, язып барыгыз. Кич белән идә пешерерсез бу ризыкны, бик тәмле. Моны балалар да ярата, олылар да ярата. Бик туклыклы һәм бик тиз ясала торган. Тако дип атала, в общем. Для этого, привет. Для этого нам понадобится курица. Курицу я сейчас, грудка куриная, нарезаю мелко, быстренько. Сәлам. Хайырлы көннәр. Хәлләрегез ничек? Так, суган понадобится безгә. Хәзер суганны чистартабыз. Ой, кофемолка не вовремя эшли башлады әле монда. Хәзер суганны турыйбыз. Дуслар, туры эфирга кергәч, әйдәгез аралашып алыйк. Сораулар бирегез, языгыз. Көндә эфирга кирип булмый, шуңа күрә аралашып алыйк. Что вас интересует? Сораулар бирегез. Может, күптән нәрсәдер беләсегез киләдер. Привет. Итак, значит, мы сейчас кыздырабыз суганны. Башта пожарим лук на сковороде. Потом уже добавим грудку. Сәлам. Так, менә хәзер без суганны кыздырырга куябыз. Пока көнләп кыза ул. Тавыкны тура бетерәбез хәзер. Нашу куриную грудку. Сәлам, дуслар. Ничек хәлләрегез? Вот бер кызыклы рецепт белән уртаклашасым килде әле сезнең белән. Мексиканское блюдо тако. Может, кто еще не делал никогда? Ясап карагыз. Нык тәмле була һәм туклыклы. Значит, менә хәзер суганны кыздырабыз һәм потом добавляем куриную грудку. Һәм, конечно, в идеале нужен был красный перец сладкий, но красного перца не было дома. Тирәдә булмады. Безнең тирәдә, шуңа инде мин помидор кушам, гүрдә кушам бераз. Но вы, значит, имейте в виду, что нужен будет красный перец сладкий еще. Яма? Ничек хәлләрегез? Тып-тын утырмагыз, күзәтеп, сораулар бирегез. А то шыпырт кына монда ничә кеше, 63 кеше шыпырт кына карап утыра. Давайте аралашыйк. Сораулар бирегез. Сәлам. Так. Все, менә хәзер минем монда суганым кыза. Хәзер менә мин менә шушы тавыкны тоже суган янына куям. Так.
Пока у біздің қыза. Гімбені турим. Мен гімбені решила добавить буюла. Грибы добавляем. И помидорчики. Ну а так в идеале, запомните, да, нужен будет сладкий перец. Этот рецепт есть у меня на страничке. Ох, что сакиляшу аккуратно. Вот. Мексиканское блюдо тако пішіреміз бүгін. Потому что у бик тиз пішіре тұрған айбір и бик туқлықлы һәм бик тәтемлі. Имейте в виду. Ой вақыт бетінде нәрсе пішірге деп баш ватабыз. Потом қыздың иттесі шулай башлана бетінде. Иттен башлана кешке нәрсе пішірге деп. Еме бет. Шуңа кімгедір бұл рецепт бәлки файдалы болыр, мен бик шат болырмын. Упшылым шырған еуді прямой эфир, так приятно, рахмет. Но, күптен еугіді шул, мына метем шығим әлі. Хаман бит, вақыт жоқ. Әлі мына қазір да быстренько пішірем да шабам. Бұл уже кешке пішірем мен, ужин. Тығып қоям да и все потом убегаю. Так. Эй, рахмет яуғырлары. Міне бит, наконец-то яза башладығыз нихаят. А то мен теге өз-өзім білән сөйлешкен кебек мұнда. Так, мен гімбелерін тура бітірдім. Міне қазір помидор турим. Так. Значит, сіз ешітесіз, наверное, да? Нешік менің мында қыза тауығым. Рахмет, хайырлы күннәр. Міне, вот это блюдо обязательно попробуйте сделать все. Балаларыңызға да бик ошаячак, үзегезгә дә. Исәннәрмесез, хайырлы күннәр. Крупно туралган. Средне туралга, һәм сезгә күрсәтәм тауыкны ничек туралган. Ну, средний, так, чтобы тиз кызсын. Һәм мен аны кызлыйм, бырышлыйм. Вообще, я не люблю сложные блюда, я люблю тиз ясый турган, чтобы быстро и вкусно, чтобы зак маташмый турган, чтобы все было под рукой. Вот. Да, на персик да, подтверждает. Вот. Это блюдо очень быстро делается. Минлев. Но я на границе лев сделай. Но кубрек лев нелярин на меня качестволары. Так. Һәм на миске күрсәтим. Так. Поенчик рәзәлендә менә. Менә шулай кыздырабыз хәзер. Когда все это кызып бетергәч, я добавлю, значит, гімбе и помидор добавлю. Ну, вообще, в идеале надо добавить сладкий перец. Вот. Сладкий перец булмады просто. Пока менің бұл қыза, сейчас самый қызықлы әйберге күшеміз, достар. Значит, бізге қазір керек болашақ лаваш. Қазір міне шушы лавашны олабыз. Һәм шушы лаваштан қазір біз түгәрәклер кисәбіз. Надо нам сделать кругляшочки равные. Сейчас біз аларны все подготовим, а потом уже будем делать само тако. Мына шушылай еттіріп қоябыз, име? Һәм мына шушылай еттіріп кисәбіз. Вот. То есть нам нужно сделать вот такие кружочки. Так.
Хәзер тотабыз әле. Башка пычак белән кисим әле. Менә шушындый түгәрәк булырга тиеш. Менә шушындый. Шушындый түгәрәкләрне хәзер такие вот кругляшочки будем делать. Сөйләшә сезнең белән мин ясыйм, яме? Сез давай сораулар бирегез. Исәнмесез? Хәлләр әйбәт? Аллага шөкер, исәнмесез, Рөстәм? Хәлләр Аллага шөкер. Зарланмыйбыз. Менә шушындый түгәрәкләр. Бу ризыкны минем гаиләдә бик яраталар. Ул чынлап торып та туклыклы, тәмле. Вот. Пока давайте сраулар бирегез. И вот сейчас, когда все будет уже готово, когда уже у нас пожарится курица, мы добавим помидорки, мы добавим балалар, Аллага шөкер, балаларның ниһаят каникул бер атна сессияларын бетерделәр, әйбәт иттереп кенә, молодцылар, Аллага шөкер. Ял итәләр, ял иттерәм балаларны, чөнки авыр булды сессиялары. Камил да кайтты Мәскәүдән, Аллага шөкер. Вот. Нәрсә пешерәсез? Уже очень много, бит күп тапкыр әйттем, пешерәм мексиканское блюдо тако. Только что вчера готовила лавашки, нужно теперь и сегодня сделаем. Только, ага, когда, чего? Нурфия, привет! Вот. Вот. Поедем отдыхать, когда у мужа будет отпуск. Я привязана к мужу. Я-то в любой момент могу поехать. И потом особо сейчас не поедешь ведь лесокоя. Шул, еракка барырга вакыт кирәк. Сагындыгыз да безнең путешествиеларны. Ничек бергәләп йөрдек дә әлек. Ах, күңелле иде. Үзем дә сагынам шул чакларны. Ничего булыр аларса. Все будет. Дөньялар рәтләнер барыбер, итәмез соңга. Привет, привет. Яңа кергәннәргә привет. Ясыйбыз без мексиканское блюдо. Тако. Сез беләсез да, без Мексикага бик йөрергә яратабыз. Мы очень любим Мексику. Обожаем эту страну. Вот. Были там 2 раза. Надеемся, будем еще. Кто еще не был, я очень всем советую. Вот, если сравнивать с Доминиканой, то Мексика круче. Вот. Куба, если Доминикану сравнивать, то Мексика рядом не стоит. В общем, очень вам советую там побывать. Шул. Тагын нинди сорауларыбыз бар. Менә шушындый карабыз, шушындый түгәрәкләр булып чыга безнең. Менә шушындый. Вот. Хәзер менә мин полностью ясап бетерәм. Менә бу бер лаваш менә шушындый озын җитә. То есть хватает одного вот такого длинного прямоугольного лаваша для этого. Вот. Привет, привет. Давай тагын сораулар бирегез инде, общаться итик. Бу кыстыбый булар. Но кыстыбый түгел бу. Бу икенче төрле. Кыстыбый бит инде только нидән? Бәрәңгедән генә. Вот. Ну как типа по типу, да, но не кыстыбый. Какой мы сестре. Ай, алай тизрәк була шул, но этот. Мне кажется, алай үтмәс кебек. Ярар,
Мин бит акмыйм. Минем барыбер начинка пешмәгән әле. Менә шулай сезнең белән оралаша кисәм әкренләп. Барыбер еще минем пешмәгән монда. Еще гөмбә истисе бар, помидор истисе бар. Кыстыбыйга камыр котырган кебек камыр ярар. Ну, наверное, ярар, но мне кажется, калынрак булыр ул. Лаваш бит вообще бик нечкә итеп җәйсәк кенә инде. Буладыр дип уйлыйм. Но сытнырак була инде. Бу бик нечкә бит бу вообще. Укымыйсыз бит ирегез кем? В смысле кем? Ирем кеше. Ирем эшли, эштә. Ирегез кем? Линар исемле. Так. Так. Все хорошо. Ничего штук калды. Калган менә бу кисәкләрне әрәмитмим мин. Аларны киптерәсез дә и как чипсы була аннары. Вот. Все. Хәзер менә булар минем әзер. Әгәреп моторым кичә барып сез куйган пост ярдәмендә волна. Бассейнга бардыгыз да? Ну и как? Шаттыгызмы? Так, все, хәзер менә минем монда тавыгым кызды. Хәзер сезгә күрсәтәм. Хәзер мин кушам аңа гөмбә и помидор кушам. Монда турап куйган идем. Күрсәтәм сезгә. Икәүгә бер минут алдым. Әйбәт булган. Менә шулай иттереп күрәсез инде, мин куштым хәзер. Менә бу хәзер шулай кыза, тозлыйсыз, бурычлыйсыз. Үзегез нинди кирәк тәмләткечләр саласыз. Вот. В принципе, можно и без гөмбә. Рецепт у меня уже написан на моей страничке рецептов. Это мексиканское блюдо тако. Я выставлю в пост и дам ссылку, хорошо, на свою страничку рецептов. Ой, Ульянар, сәлем. Нашла это пока бу кыза. Пока бу кыза. Біз сезнең белән аралашып алыйк. Потому что безнең уже барсы да әзер почти диярлек, име? Сыр понадобится нам сейчас еще. Сливки понадобятся. И хәзер пока безнең бу кыза сливкины, сырны угычтан чыгарыйк. Натрем сыр. Сәлем, сәлем. Че, будешь нас дурить? Да. Ну, кто хочет дуриться, тот будет дуриться. Уж каждый воспринимает в меру своих, какие у него здесь тараканы. Ильшат. Мне вас искренне жаль. Проработайте свои тараканы, и тогда вам не будет казаться, что вас дурят. Это уже ваши комплексы, к сожалению. Так, значит, сыр мне натерли, а имя? Все. Хәзер безгә менә шушындый таба кирәк булачак. Зур.
Babani biz hozir moylaymiz. Духовку нам нужно будет разогреть. Вот. Я разогревать не буду, потому что... Акылсыз кішілер көрмесей. Ну да, акылсыз кішілерді уже... Жалко енді, жәллем мен андайларыны. Неше айтасың енді, олар тоже кіші. Ярар енді. Құдай тағала оларға ақыл берсін. Менің де бәне айтады, тіл ашқышларын берсін, айық ақыл берсін. Менілік Викторий, ты тоже воспринимаешь петинды шунды ты иногда. Леонидий бестолковый сөздер язалар. Хазір исімді әкемей. Честное слово. Проблемы тех, кто пишет. Да, без них жизнь скучно была. Точно, кстати. Ой, Айса, Скубайдыга, сіз уже 157, оказывается. О, поехали. Эх, концертлар сағындырды. Сіз сағындыңыз ма? Ничего, ләтләсә, мен скоро сізні сүйіндірем. Яңалық білен. Эй, төзімлік енді, исімді кетмей, валлахи ғазим. Әлік исім кетәдірек, қазір жоқ. Иммунитет вырабатывается екен ол. Қазір, мә бұл иті бітірсін. Жырның сөздерін білмейм, құшылып жырлар едім. Бигрәк ландан Исиям дигән сүзләре Опять вкусняшка. Ла-ла-ла. Хәзер имен, менә шушы неге? Тауыққа. То, что у нас здесь, значит, тушится, мы добавляем сливки. Да. Точно. Ой, Исмагүл апа, сәлем. Нешік хәлләр? Менә менің апам кірді эфирға. Исмагүл апаны хатırlыйсыз мы? Иләбәр ауылында. Әйе, бұл жырны Альбина жырлы, матур жырлы, молодец. Оп! Бірәр талыс шырасақ, бірге жырлар едік. Пока реклама башланды әлі. Вот. Хазір бұл біздің пішіпсі. Долгожданное шоу слонов и магия цирка. Хазір көрсетейін сізге. Смотрите, значит, менә шушылай тұрып. Гүлфәния есемсіз. Менә шушылай тұрып. Бұл біздің қамлямда піші. Тенні тұрып еме. Тузларын, бұрышларын текшірігіз, соль, перец. Вот сейчас, когда вот это все испарится, вот это все от помидор. Потому что здесь айтамбит должен был быть перец сладкий, но перца у меня не было. Вот, это все испарится, и мы добавим сливки. Так. Давай пока йозығыз. Қазір дальше жырлайбыз. Ашларыңыз тәмді болсын, кімдер анда ашый. Кімдердің ашыйсылары келе. Ашағыз, меға қарап. Кеш білен шушы ризықны әзірлерсіз бірер күнді.
Бик тиз һәм җайлы пешерә торган. Менә хәзер мин эфирга ничәгә чыктым. Сейчас күрерсез. Духовкада ул всего лишь потом 15 минут пешә и все. О, сабалар, сәлам. Привет всем. Якташлар, сәлам. Мин пешерәм тако дигән шундый ни? Блюдо, мексиканский тако. Ой, Гөлсүз, үзең җырлар, пожалуйста. Ой, нәрсә җырлыйм? Нәрсәләр җырлыйм? Томат, перец урыннамы? Или икесе дә кирәкме? Юк, икесе дә кирәкми, достаточно просто сладкого перца. Вот. Кстати, безнең быел Сара Садыкованың багышланган концерт була Мәскәүдә, һәм монда Казанда кабат. Майда була һәм ноябрьдә Мәскәүдә була, Чаллыда була. Шуңа менә аның кызы Альфия бик каты шул молодец та инде үзе 90 яшендә булуына карамастан, шуларны оештырып йөри, молодец, менә безнең артистларны туплап, нитеп. Вот, шунда Алла теләсә, аның җырларын башкарачакбыз. Шуларны өйрәнәм хәзер, яңаларын бирделәр. Вот. Аннан соң әйтәм бит, тиздән сезне тагын бер сюрприз көтәчәк миннән. Пока мин аны алдан әйтмим. Но күзәтеп торыгыз Инстаграмда, иң беренче сез белерсез. Уйлыйм, минем иҗатымны сөючеләр, яратучылар сөйнерләр дип уйлыйм. Кемдер монда җыр сырады. Менә иң беренче башка килгәне: күңелгә минем туган як, бигрәк тә якын шул син, кырлары өстеннән эзлим, юлларга хәтле сусыйм, тезләнәм чишмәләреңә, бетми тик сусау гына, мин бәхетле бары тик син, бәхетле булсаң гына. Ник болай гомрем буена, бетмәгән сусау икән, сусаудан янган күңелгә, су салып торсаң гына. Менә шушындый җыр искә төште сразу. Чөнки әйтәм бит, Сара Садыкованың концертына әзерләнәбез, шуңа өйрәнәм, шул сразу искә төште. Тагы нинди җыр җырлыйм икән сезгә? Күл өстендә ялгыз аккош йөзә, нигә ялгыз, нигә бар юк, парсызларның күңелләре моңлы, парлыларның гына зары юк. Минем дә бар иде аккошкаем, җаны дускаем, очар канатым, әллә инде артык яратканга, юлларымда аны югалттым, әллә инде артык яратканга, юлларымда аны югалттым. Парсыз калса кабат кайтмый диләр, кайта икән кайда кышлар, кышлар
кешеләр шикелле, үзе белән йөртә язмышлар. Минем дә бар иде аккошкаем, җаны дускаем, очар канатым. Әллә инде артык яратканга юлларымда аны югалттым. Менә җырлаттыгыз да. Күптән җырлаган юк иде. Чистый экспромт булды бу. Оказывается, Хаман не разучилась икән әле җырларга. Так. Менә хәзер мин сливки салдым име? Хәзер бу сливкида әзгенә менә шушылай иттереп минем койный. Тәмне, шундый тәмне булачак инде бу. Ай, менә обязательно ясап карагыз. Һәм мин моны куып карыйм. Тузын. Басы да әйбәт. Вот. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт. Можем по-русски спеть. Знаете, какая песня нравится минем Ирмеши? Ивушки, ивушки, деревца зеленые, что же вы наделали? На любовь ответили. Что же вы наделали? На любовь ответили. У крыльца высокого встретила я сокола, встретила, поверила, на любовь ответила, встретила, поверила, на любовь ответила. Лодочка качается, к берегу причалится, к берегу причалится, а любовь кончается. К берегу причалится, а любовь кончается. Менә шулай иттереп марҗалар шикелле дә мулланып алаларбыз без. Вот так вот. Так что мен бит институтта урыс бүлегендә русский хорда укыдым. Беләсезме сез шуны? 5 ел. Так, все, минем начинка әзер. Менә хәзер, менә шушы табага, диме? Менә хәзер иң кызыгы башлана. Без тези башлыйбыз хәзер. Сейчас мы будем ставить наши вот такие вот. Сейчас вот мы до табана куем, чтобы вам было видно. Значит так, мы берем наши вот такие вот кружочки, име? Окшарлаклар, хазыр окшарлакларны потом яме. Менә хәзер баштан менә объясню как. Бу, конечно, бик койнап хәзер. Бераз нитсен.
суынсын, потому что только неден табадан. Білен шындай темні ислері. Біз пішірәбіз мексиканское блюдо тако. Бик темный бір пішіріп қарағысызда. Міне, смотрите, міне шушлайға құябыз деймі. Міне шушлайтыр бүклейбіз. Вот так вот. И міне мында қазір біз аны түзешекпіз табаға. Сейчас я вам покажу, как это будет. Қазір бірнешені түзіп. Так. То есть ол бір-бірсіне мына шулай тұрып итірге тиіш. Қазір. Пока бірнешені түзігеш көрсетірім, нем? Пока жырлады. Ой, мұнда приказ ғына беріп тұралар. Қарап кетті ерақларға, зор юлларға. Қарим көзден юғалған шул яқларға. Сіз кетмәгіз ақшарлақлар, мәхәббәттә олай екен бар қанатлар. Ақшарлақлар, мәхәббәттә керек екен бар қанатлар. Сүйген ярым ярда қалды қолын былғап. Жаным қайтсин, мен күтәрмін йыллар орап. Сөздерін бұта бітірдім. Сау болыңыз, ақшарлақлар, ақшарлақлар. Қауышуны вәғді ете бар қанатлар. Сау болыңыз, ақшарлақлар, ақшарлақлар. Қауышуны вәғді ете бар қанатлар. Бұл жырны менің әнейім мәрхүмә башқарған еді. Бик матур иттіріп. Аның яқты истәлігіне дұға болып барсын. Қазір достар, мен сізге әзізгіне көрсетейін. Енді мұнда нелер ішлеймін мен. Ату мен теге концерт қоярға деп шықмадым бет. Сізге яңа ризық нешік әзірлеймін, ортақлашасын келді. Міне қарағыз, міне шушылай. Біз қазір еме до конца по кругу міне шулай түзіп қоябыз. То есть вот так вот мы вот кладем, да? И вот так вот по кругу идем. Дальше сверху сыром вот так вот не тосяк без имя. И в духовку в разогретую буквально на 15 минут. Вот. Тугаряклар да любой диаметр ясасыз. Менің шушындай сауыт бар еді, мен шуны білен ясадым. Нендей тілейсіз, любой диаметрда ясарға бола. Вот. Здравствуйте. Так, хазыр. Подождите, я чуть-чуть сейчас здесь. Ты телефонный зарядкадан шығарсаң, эфирға шыққанда сразу момент зарядкасы бітті. Так, давайте мен мұны яса бітірейін, енді больше телефонны қолға алмайым, потому что жойсыз алай. Вот. Шуңа көрә. Сәлем, Гүлнара. Да, ясағаның бар мынды да. Тәмні шол. Да. Yok, бір-бірсіне
Но ябышса, yok inде менә шулай кул белән аласыз потом. Ябышмый бик тәмле була, вообще нык тәмле була. Ул туклыклы да була, тәмле дә була. Ясап карагыз әле менә. Рәхмәт әйтерсез аннары. Кай вакыт килә, ясыйсы килә бит, икенче төрле ризык. Туясың бит бер төрле ризыктан. Вот. Шуңа күрә миңа үземә, безгә вообще бөтенебездә дә гаиләдә бик ошый менә бу ризык. И тиз дә, җайлы да эшләнелә. Вакытны да күп алмый. Менә мин хәзер чыгып китәм, считаем эшләр буенча. Хәзер мин менә моны салам, и считай духовкага куям име. И аннары соң уже кайткач, мин аны жылытып кына алырмын. И все, и без кич белән ужин җитәрбез. Вот. Достар, кемгә кирәк булачак рецептын мин куям, яме сториска ссылка куярмын. Карап укырсыз, яме. Тако, мексиканское блюдо тако дип атала. Вот. Ой, да кемдер менә пока мин отклоню-ка тонарсын. Эшлеген әйтәле дигән кешеләрне вообще яратмыйм. Как так инде? Әйтегез, пожалуйста, дип әйтергә кирәк. Безне шулай әйттеләр. В общем, эшлеге моның бик тә җайлы. Куриная грудинка. И сладкий перец. Шуларны бөтенесен турыйсыз, кыздырасыз. Потом добавляете тәмлекечләр үзегез нинди телисез. И ахырдан все это тушите. Но минем, например, перец булмады. Мин бүген ясадым. Куштым гымбе белән помидор. Вот. В идеале, конечно, сладкий перец нужен, но не было у меня сладкий перец. Вот минем хазриме вот это все вот таптаман булып чыкты. Вот. То есть вот и ничего лишнего не осталось. Хазр я вам покажу. Сейчас я вам окончательный вариант покажу. Я... Ай, кызыксызның белән вообще. Яратам мин сезнең белән менә шушындый туры эфирларны. Вообще теге концертларга караганда да булай кызыграк. Так, менә шушылай иттереп. Хәзер вот если сезнең бераз калган икән начинка, менә кайда әзрәк салдыгыз, шушында өстисез. Хәзер менә мин әзгенә мындамдамыйм. Буквально чуть-чуть калды. Хәзер мин аны салып бетерәм. Бисмиллахир-рахманир-рахим. И күрсәтәм сезгә. Әгәр дә сез ясыйсыз икән моны, шашасызга, зинһар өчен Инстаграмга куйганда сторисларда мине отмечать итсәгез, мин бик рәхмәтле булыр идем. И әйтеп, шадым сезгә юкмы, яме? Хәзер менә сезгә күрсәтәм. Потому что кем әйтмешли, все должно быть взаимно. Карагыз әле. Менә. Матурма. Вот. И хәзер менә шушы сыр белән Истен, менә шушылай иттереп. Ой, монда бик күп штук чыкты, белмим, санарга даже санамыйм. Вот. Менә шушыны хәзер ул шундый матур итеп була, нары кызгач. Шундый матур итеп, сез аны күрерсез минем страничкада, бар аның фотографиясе. Сториста ссылкасын куярмын, яме? Күрерсез, готовый кыяфәттә. Просто хәзер мин чыгып китәм идән, шуңа готовыйны сезгә күрсәтә алмамын. Миңа чабасы бар уже дальше. Вот. Это очень вкусно, очень сытно, очень... Именно балалар да ярата, олалар да ярата. Хәзер. Все. В общем, менә моны салып бетерәсез. Все. И в духовку, в разогретую духовку на 15 минут. Вот все, видите, менә монда минем все бетте, менә монда салып бетердем. И все. Через 15 минут это у вас блюдо готово. Сверху зелень посыпаете, зеленый лучок и ашыйсыз. Все, дуслар. Мин чаптым.
тиеш. Ярар, әзгенегіне секретларда булырга тиеш, а то кызык булмай аннарсу. Все, барызга да хайырлы матур көннәр, рәхмәт минем белән булганыңызга. Рецепт кемгә кирәк, сториста куярмын ссылкасын, ямен карарсыз. Ашларыгыз тәмле булсын, шулай бергә яшик. Бергә булыйк, аерым торыйк. Все, пока-пока. Хайырлы матур көннәр барызга да. Обычно на 180 градусов. Все, пока. Шаптым мин, эшләр көтә. Кстати, Greenway кемдер сорады. Greenwayга да шабам. Аннары соң башка җиргә дә шабам. Вот. Greenway дигәннән безнең 31 бик шәп мероприятие булачак пирамидада. Кемнәр тели килегез, миңа языгыз, күреп китәрсез, нәрсә белән шөгыльләнәбез, без нишлибез. Кешеләрнең реальный историяларын тыңларсыз. Минем команда белән танышырсыз, бәлки үзегез килергә теләрсез безгә. В общем, килегез, билетлар 300 сум. Миңа директка языгыз, кемнәр тели. Миңа безнең командадан Нижний Новгородтан, Әгерҗидән, Чаллыдан, Сабадан, Мамадыштан киләләр кызлар. Шуңа күрә бергә булыйк. Пока-пока. Хайырлы матур көннәр барыгызга. Пока.